начинаем. Ага, sökünüzü kaldırırız. Aha. Eydiniz mene bir ötегез bizim bilekler menda. Mene en birinci televizor bu bizim indi kuchni televizoru. Такой зур залга коя сакан телевизор түгел. Hürmetli подписчиклар, biz mene маңынчы инде мына көптәннән бери тиеш булсак тагын шушы пандемия үтеп китәр дип тордык. Инде икенче подписка башлангач түзмәдек. Зурлап ясыйсы идек, бөтен халыкны бергә чакырып, бөтен катнашучыларны. Шуңа күрә берәм-берәм аларны чакырабыз. Менә сез килдегез Арча районыннан, Сикертән авылыннан. Тагын исемегезне әйтегез? Илсияр Фасхутдиновна. Илсияр Фасхутдиновна. Рәхим итегез менә. Рәхмәт сезгә бик зур. Без сезгә хөрмәтле акчарлаклар, без сезгә тазалык, саулык телибез, гаилә бәхете телибез. Гаиләләрегезнең имин булуын телибез. Күкләребез якты булсын. Гомерләребез барыбызның да озын булсын. Бу коронавирус афәтеннән исән-сау катылып, киләчәктә бергә гәҗитләр укый яшәргә язсын. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Габделфәт әфәндегә бик зур рәхмәт әйтерсез. Ярар. Без аның җырларын бик яратып тыңлыйбыз. Аның клубта да концерт куйганы бар яшь чагында. Шулайдыр инде, шулайдыр. Ярар. Бик зур рәхмәт инде сезгә.